Вот мен ойлап жатқаным тіге интервью алсалар, оны сөйлермін деп деген сөйлермін деп. Ха, уже все, что-то шығып кетейін ойдан бүтін әйбірлер. Үйленесі келмей, пока. Туалетқа барып жылаймын. Күреш белән 7 яшьтә шөгыльләнә башладым. Мине көрәшкә әти алып килде. Гаиләдә минем бабайлар, карт бабайлар көрәшчеләр булган. Нәселдә көрәшчеләр булган. Айрат абый Минигалиев тренерым иде. Хәзер Зеланд спорт клубында шөгыльләнәм. Тренер Эльмира абый Тухатуллин. Күп ашадым, потому что белмим. Ну, серьезно, шул күп ашаганга үсеп киттем просто тез. Мин перенастройка авыр барып, чөнки кеше белән яхшы аралашам икән, аннар саңа начар яктан карый алмыйм. За ковром, коверда теге ничектер астронитрга маташам. Соперниклар минем вестагы. Каршы килмәделәр, просто теге вес куган моментларда теге миңа начар булса, мине карадылар, ашатырга маташтылар, кума инде диделәр. Вот. А мин настойчиво куайдым. Туалетка барып жылыйм. Көрәшчеләр елыймы? Юк инде. Тәртипле кызлар. Ашарга пешерә белә торган кызлар. Өйләнәсе килмей, пока. Миннән әни дә сораганы бар инде. Мин теге әнигә сразу әйтәм, өйләнмим сразу. Кешеләрне удивляйтырга, тамашачыларны. Теге җиңелмәгән кешеләрне җиңәргә. Рекордлар куярга, мөсаҗәдәләрне тагын алып салып. Төрле весларда күчеп. Бер йөзләргә хәтлек үсермен мин. Һәр елны шулай татарка белән мөсаҗәдәләрне җиңәргә Россиядә мирга барып барасым килә. Көрәш это жизнь. Мин күпме тоже уйлаганым бар. Ну, әйткәннәре дә бар инде. Кирәкме соң ул сиңа дип, если что, кит дип, китә аласың дип әйткәннәре бар. Көрәштән башка яши алмыйм дип уйлыйм.